Исәмсіз эфирда пенже шәмбі күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алға таба қой бір темалар турында қысқаша. Жылытыла тұрған бассейнар, шезлонглар, балалар аквапаркы һәм мунча. Шоллыда яңа пляж комплексы барлыкка килде. Гомерләрен коткаралар, сәламәтлекләрен саклыйлар. Шоллыда матрос коткаручылар өчен укулар узды. Фильтрлы һәм дезинфекциялы бассейнар, шезлонглар, балалар аквапарка, мунча һәм җәмәгать туклануы белән терраса. Шәһәр мэры Наил Мәгдиев яңа Оазис пляж комплексы белән танышты. Ул Тукай яр буенда урнашкан, исегезгә төшерәбез, бу Комсомол районында пляжны төзекләндерүнең икенче чираты. Гамәлгә ашыру туризм һәм кунакчыллык индустриясе милли проекты буенча субсидиялар ярдәмендә мөмкин булды. Лилия Гатина тулырак. Мечты сбываются. И не только в «Газпроме». Тукай яр буен төзекләндерү туризм һәм кунакчылык индустриясе милли проекты буенча 10 миллион сум күләмендә субсидия алу һәм шолы эшкуарының 14 миллион сум күләмендә үз акчалары ярдәмендә мөмкин булды. Үзгәрешләр 2023 елда башланды. Төзекләндерү эшләре белән 37 яшьлек Александр Леухин шөгыльләнә. По программе мы взяли 500 шезлонгов, зонты, медпункт установили, спасательные вышки, оповещение, видео, аудио, оповещение. Поставили террасу с общепитом, раздевалки, урны. Также закупили катамараны на эти средства и лодку. Җәйге сезонга эшмәкәр пляжны һәм ял итү урынын төзекләндерүнең икенче этабын тормышка ашыра алды. Тукай яр буенда урнашкан пляж комплексын ачты. Бирдә балалар һәм өлкәннәр өчен фильтрлы һәм дезинфекцияле ике җылытыла торган бассейн, балалар аквапаркы, сауна һәм кафе бар. Икенче өлешкә 55 миллион сум юнәлдерелгән. 2 миллион сум республика акчасы, 53 миллион сумы хуҗаның үз акчасы. Будет 1000 рублей вход взрослый. Детский сделаем, рассматриваем еще, думаем, по-детскому. Это на весь день, то есть услуги входят, это в будний день, выходные мы еще думаем, значит, входит шезлонг, сауна, зона общепита, это все входит. Тагын бер төзекләндерелгән пляж зонасы Табиев яр буенда да барлыкка килергә мөмкин. Шәһәр мэры шундый тәкъдим белән Александр Леухинга чыкты. Мы договорились, что есть возможность представить бизнесу обустроить место и на реке Кама, прийти на набережную Табиева, если такие возможности финансовые желания есть. Шоуларның күбесе Тукай яр буендагы яңа пляж комплексын бәйләргә өлгергән инде. Әлбәттә кирәк иде. Күптән көтә идек инде шундай берәр жер ясаганнарын. Я Новгородка бара идек, я бүтән шәһәргә бара идек. Монда якында гына без Америкасида торабыз. И безгә пешком гына дагын килеп йөрергә якын. Исегезгә төшерәбез, шәһәр пляж сезоны 1 июньдә башлана. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тукай яр буенда урнашкан яңа пляж комплексында ял итү өчен барлык шартлар да тудырылган. Шул исәптән җылытыла торган бассейннар да бар. Шәһәр мэры Наил Мәгдиев Миләкәс елгасында коеnuны тыюны шәһәрләде. Исегезгә төшерәбез, бу урында коену тыела. Шоллы халкы һәм шәһәр кунаклары пляжда гына ял итә ала. Люди понимают, что есть определенный запрет, но право каждого выбирать, купаться или не купаться. Поэтому в данном случае, если есть запрет, человек купаться не должен. Если запрета нет, человек может купаться. Но сегодня еще условия созданы для того, что если запрет на купание, он может искупаться в бассейне. Поэтому в данном случае думаю, что это как раз хорошая альтернатива. Шул ук вакытта Миләкәс елгасын чистарту дәвам итәчәк, диде Наил Мәгдиев. Мы попали в федеральную программу, более 300 миллионов рублей. И в ближайшее время, это 25-26 год, мы дальше вверх по реке, выше 10-го комплекса, пойдем с очисткой реки Милякески. Это тоже работа по улучшению экологической обстановки. Гомерләрен коткаралар, сәламәтлекне саклыйлар. Яр Шоллыда матрос коткаручылар өчен теоретик һәм практик дәресләр узды. Барысы да рәсми рәвештә 1 июньдә ачылачак су коену сезоны алдыннан уздырыла. Мастер-классны сулыкларда бәхетсезлек очракларын булдырмый калган профессиональ коткаручы үткәрде. Укулар Габдулла Тукай яр буенда үтте. Аның барышын безнең төшерү төркеме күзәтте.
Төрле хәлләр булырга мөмкин. Мәсәлән, зыян күрүшегә, йөрәк күпкә реанимациясе үткәргә, кан китүне туктатырга, кояш сугу вакытында ярдәм итәргә кирәк. Барлык бу моментлар исәпкә алып эшләнелә. Алар үзләренең тәҗрибәсе буенча, үзләренең белеме буенча барлык кешегә дә кем монда су кыйнырга килгән, ял итәргә килгән, әгәр дә кеше белән суда берәр хәлакәт була икән, беренче булып шушы кешегә ярдәм итү буенча алар эшләячәк. Шора су куюну сезонын әзерләү һәм ашу буенча башкарма комитет планы буенча узды. Коткаручы матросларның 90% инде берничә ел кешеләрнең масса күләм ял итү урыннарында һәм пляжларда эшли. Әмма алар сүзләренчә, мондый шөгыльләр беркайчан да артык булмый. Каждый год проходим переподготовку, скажем так. Конечно, помогает вспомнить все навыки, которые нам здесь дают. Надеюсь, в этом году тоже будет без случаев экстренных таких. Занятия нужны, потому что надо же знать, как спасать, что делать, как реанимировать. Поэтому занятия обязательно. Это теоретические такие, вот, теоретические и практические. Почему стала спасателем? Потому что я хорошо плаваю, меня пригласили, я решила попробовать освоить новую профессию, потому что она может приносить пользу людям. Су куюну сезоны 31 августка кадәр дәвам итәчәк. Шалда барлыгы 3 шәһәр пляжы, Габдулла Тукай һәм Фикрәт Табиев яр буйлары, Навигатор яхт клубы янында. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Халык хәл ите Татарстан бистәсендә территорияны яңартуның беренче этабы башланды. Исегезгә төшерәм, узган ел республика халкы җәмәгать киңлекләрен төзекләндерү өчен тавыш бирде. Бу исемлеккә Тукай районының парк скверы да кергән. Ул чагында тавыш бирү уңышлы узды, шуңа күрә инде хәзер төзелеш эшләре кызу бара. Территорияны ничек төзекләндерергә планлаштыралар, бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Хәзер Татарстан бистәсендә бөтен җирдә төзелеш эшләре бара. Территорияны төзекләндерүнең беренче чираты чүп-чарны җыештырудан башланды. Төзекләндерү программасы кысаларында барлык иске корылмалар демонтажланачак, алар урынына брусчатка салырга планлаштыралар. На данный момент происходят у нас земляные работы, идут к завершению. Последующие работы у нас будут песчаное основание. После песчаного основания начнем устройство поребриков. После устройства поребриков будет у нас стяжка бетона, и после стяжки бетона будет уже сама брусчатка. Алга таба эшчеләрнең планнарында агачлар утырту, уен майданчыгы урнаштыру, сукмаклар ясау һәм парк сквер булдыру. Җәмәгать киңлеген төзекләндерүнең икенче чиратына 18 000 квадрат метрдан артык майданлы территорияны чистарту керәчәк. Икенче елда без монда паркны икенче чиратны башлап җибәрергә. Былтыр безнең халык бик активно катнашты. Хөкүмәт безгә монда шундый возможность бирде парк ясарга. Икенче елга да халык белән актив голосовать итеп, алай урса икенче елга да икенче паркны икенче чиратны башлап җибәрергә инде. Хәзер иҗтимагый киңлекләрне төзекләндерү өчен актив тавыш бирү бара. Ул 12 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Үз тавышыңны шәһәр среда сайтында Татар.ру яки Татарстан дәүләт хезмәтләрендә калдырырга мөмкин. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Белорус аяк киемнәре һәм Төркия текстиле ярминкәсе тагын яр чаллыда. Барлык сезонга ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен берничә 100 пар аяк киеме. Шулай ук мендәр юрганнар, урын җир әйберләрен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча алырга була. Шоулар янәдән үзләрен Белоруссиядан сыйфатлы уңайлы аяк киемнәре белән сөендерә ала. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясының киң сайлап алу мөмкинлеге, шулай ук үтемле бәяләр сатып алучыларны сөендерәчәк. Представляем инновационную модель на проблемную ногу, туфли из натуральной кожи ягненка с трансформируемым задником. Мягкая, дышащая кожа ягненка обеспечивает бережное прилегание к стопе, предотвращая натирание и дискомфорт. Особенность модели – гибкий задник, который легко складывается и превращает туфли в удобные сабы. Это решение идеально для тех, кто ценит комфорт, функциональность, стиль и удобство на каждый день. Тәкъдим ителгән барлык модельләр фабрикада җитештерелгән. Күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга аяк киеме сайларга була. Бирдә шулай ук Төркия текстиле дә тәкъдим ителә. Большой здесь выбор.
У меня нога проблемная, поэтому я сюда пришла инде покупать. Здесь выбор есть, можно покупать. Белоруссия oya kiyimlari yarminkasini Musa Jalil prospekti ile 5B Uzakret Sevda Uzagi Ilkigi Bog'lar Dunyosi binosi adresi bo'yicha tobarga bo'la. Olabug'ada Tinchlik prospekti 28 Illyuzion kinoteatri. Бұл сізге жеткіресі сыңғы мағлұмәті біз еді. Мен Роза Хабибуллина сіздің білен сау болашам, есен сау болағыз. А что кушают чемпионы? Все самое вкусное. Филе пангасиуса 289,90 за килограмм. Паковато! Больше 30 аттракционов, семейный ресторан, домики для празднования дня рождения. При заказе праздника торт в подарок и скидка на билеты 20%.